Татар халык җыры Илкәем. Башкара Айсылу Исмәгыйлова. Китми күңелемнән минем һич, шул сөйкер Илкәем. Анда минем сөйгән халкым, анда газиз Әнкәем. Анда минем сөйгән халкым, анда газиз Әнкәем. Анда таңнар җәйге диңгез, балкуыннан нурлырак. Анда җырлар сандугачның сайравыннан моңлырак. Анда җырлар сандугачның сайравыннан моңлырак. Анда җырлый җирдә һәр таш, моңсуза һәр бер агач. Анда кайтсам миндә башка, анда миндә сандугач. Анда кайтсам миндә башка, анда миндә сандугач.